MTV. Hayırlı tevlik vakıtı dostlar. Efirde siz yaratkan, min kütüp algan jırlağı kitap şıruğı. Kışның kıl ortası iken dostlar. Demek tizden yoңа yıl jete. Siz kış babayga hot yazdınız mı? Mine benim hotun mine malay yazganlar. Әлі міне қыш бабайларығына оқырға қорқып тұра. Сіз де өзіңіздің қыш бабайларыңызны сүйіндіре тұрыңыз. Біз башлайбыз. Шулай итеп достар, мен ойыншыларыбыз белән дә таныштырырга ашыгым әле сезне. Минем уң ягымда иң шибәр, сылу, гүзәл кызларыбыз, ул да булса Диләрә һәм Лира Хамматова. Кызлар, йылдызлар, кәефләр, хәлләр ничек? Evet, yaxşı. Бик яхшы. Шунда бик җитдиңне, бик яхшы. Сез уенга әзерме? Әзер. Менә анысы шатландыра. Һәм инде сезнең янәшәдә сезнең каршыда утыралар. Шулай ук сезнең дуслар, безнең дуслар, менә шибәр егет белән шибәр кыз Рамил Закиров белән безнең Алиса Саматова. Шулаймы? Шулай. Алиса, дөрес әйттем фамилияны. Дөрес әйттең. Гәттә дөрес әйттем. Кәефләр? Яхшы гыйбат. Рамил, синеке һәр вакытта супер, синеке белеп торабыз, күреп торабыз, күзәтеп торабыз. Синеке дә супер, әйме? Супер яхшы. Ого! Менә хәлләрне белештек, кәефләрне белештек. Супер диделәр, әйбәт диделәр, шәп диделәр. Шулай гына була күрсен. Уенны башлар алдыннан мин шуны гына әйтәсе килә. Һәрбер команданың үзенең матур исеме, җисеменә туры килеп тора торган исем кирәк. Командаларга нинди исем бирәбез? Ну, безнең бар беренче вариант. Без әле сайламадык, чөнки менә безнең битен тиздән яңа ел. Шуңа күрә безнең беренче вариант ул мандарин, икенче вариант ул мишура, өченче вариант ул безнең киләсе ел сары шушка елы бит инде. Шуңа күрә безнең өченче вариант ул сары шушка. Син менә Рифат ничек дип уйлыйсың? Кайсы вариантны тәкъдим итәсең? Менә һәм мин сары шушка булыгыз дип әйтсәм, аны тамашачылар әйтергә мөмкин. Менә ник көлә инде улардан дип. Шуңа күрә мандарин калсынмы? Калсын мандарин булсын. Ну, мин иштән барыбер сары шушкалар дип уйлап торам. Ну, сез мандарин булыгыз, я. Чәчемдә сара төстә. Менә бит. Ник килешкәнмен. Әйе. Мандариннар командасы Рамил Закиров һәм Алиса Саматова. Рамил Закиров яшь талантлы җырчыларыбызның берсе булса, Алиса үзен Башкортстан якларында шәп алып баручы буларак таныткан. Берсе җырлар, икенчесе сөйләр. Шулай итеп җиңәрләр дә мандариннар алга. Хорошо, аңлашылды. Менә бит шулай дуслар. Үзләре куштылар, үзләре таптылар. Һәм сезгә Аклы каралы. Ни өчен икәнен акылга нишләгән? Аклы каралы. Аклы каралы. Ни өчен икәнен үзең әйтә аласың? Ни өчен икәнен менә инде Илвир, ай, мондагы логика, монда минем менә логика җитмәс инде, монда хатын кызның да логикасы кирәктер бәлки. Бәлки сез менә берегез кара, берегез ак булгангадыр, әйме? Нәкъ тә шулай. Шулаймы? Ай, афәрин, кул сабыйга алайса. Менә бит. Кыек атып туры тидердем булды инде бу. Оклы каралы командасы Эльвира Хаматова һәм Диләрә Шириязданова. Татар эстрадасының танылган җырчысы һәм 11нче сыйныф укучысы бер команда булып көндәшләргә каршы көрәшәчәк. Оклы каралы командасына уңышлар. Менә командаларның исемнәре булды, әмма дә ләкин һәрберегезнең дә үзегезнең уен барышында без алдан кычкырдык, юк без әйттек дип, ызгыш талаш чыгып китмәсен өчен командаларның кычкыру сигнал тавышлары булырга тиеш. Сез кем дип кычкырырга тиеш буласыз әле? Без дияргә тиеш буласыз. Ә сез? Әзер. Әзер дисез дә тагы. Ай, уик дип куйсагыз да була. Менә монсы. Күңелле була. Шулай итеп дуслар, әйдәгез. Уенны башлыйбыз. Бездә беренче тур. Беренче тур дибез дә, инде Эльвира сиңа шундый бер сорау бирәбез. Менә иҗатта нинди яңалыклар, яңа клиплар, яңа концертлар, ниләр янып, ниләр борчылып, ниләргә күңелләрең әрнеп, сыкрап йөрисең. Соң Рифат, хәзер бит инде ел азагы яңа елга хәзерләнәбез. Бөтен уйлар яңа елда. Bütün уйлар яңа елда клип төшерергә җыенып йөрибез. Аңа яңа аранжировка эшләттем. Әлегә менә шулай хыялланып кына сценарийларын язып кына йөргән көн. Шул хыялдан баштана бит инде. Башта хыялланасың, аннар уйлыйсың, аннар килеп тә чыга алалар Барса белсә. тормышка ашы дип. Әйе, тормышка ашсын, шушы хыялларың хыял шунга ашсын дип кенә телибез. Һәм беренче турны уйныйбыз. Беренче турны экран белән уйныйбыз. Экранда 3 сурәт пәйда булачак. Шушы 3 сурәткә карап, сез әйтергә тиеш буласыз.
Монда нинди жыр яширенгенин һәм кем башкарганын. Жиңел җайлыймы? Шулай бит диләр. Карыйбыз. Без беренче булып кычкырдыгыз. Соң бу бит инде пар балдаклар Салаватныкы. Шулай дип уйлыйсыңмы? Шулай бит диләр. Ничек? Әлбәттә инде моны да белмәсәк әйме. Монда бит инде ачык күренеп тора. Салават Фатхетдинов пар балдаклар. Иргәне балдаклар. Эй, моны инде күпме мәҗлесләрдә, күпме туйларда рәхәтләнеп җырлап, күпме кешене кавыштырган җыр бит инде бу. 10 балл сезгә моның өчен. Без ортак калабыз әйбит. Әй, менә игътибарлырак булырга кирәк, әй, шулай, дөрес, әй. Дәвам итәбез. Кем ул? Әзер, Рамил. Бу Эльмира Сулейманова җырлый торган җыр. Әйе, дөрес. Паспорт ясалган монда. Әйе, паспорт. Менә нык кына тырышып эшләсәң, сиңа да шундый паспорт бирәләр. Паспорт түгел инде ул. Атказанган артист һәм Әйе. гаилә. Әйе. Гаилә атказанган артистның гаиләсе дигән җыр. Без ярыймы? Ярый. Мен белмим кызганычка, син беләсеңме? Юк, белмим. Хәзер киттек Алайса, Эльмира без Сулеймановның бөтен репертуарындагы Әйе, җырларны шуны барлыйбыз. әйе. Балан дигән җыр түгелме бу? Түгел. Юк, баламында юк. 3, 2. Әнием, Җавап, Рамил. сине яратканда ташлама. Молодец, дөрес. Сине яратканны ташлама бит инде. Менә беләсез. 10 балны сезнең командага биреп куйдык. Мандариннар командасына биреп куябыз. Әйе. Һәм дәвам итәбез. Монсы кем? Без. Эльвир усал икәнсең. Бүтән җан ачулары белән кычкыра. Соң бу бит инде Гүзәл Оразованың клибы. Әйе. Әй бит басмада су өстендәге нидә сикереп бий. Әйе. Менә җырын гына белергә кирәк. Илдар анда балык тота. Әйе. Сюжетын сөйләргә түгел, аңлашылды. Җырын гына әйтергә кирәк. Килши яныма, улыңны бир. Дөрес, Гүзәл Оразова, килш. Мәңге син диеп дәшәрмен елларыңа дип җыр. Килши яныма. Гүзәл Оразова, янәдән 10 балл сезгә бирелә. Һәм тагын берсенә күз салабыз. Мандариннар. Без монда бит нәрсә генә юк монда. Әзер. Әзер. Зәйнәп Фәрхетдинова Дөрес. җырлый торган җыр. Әйе, нәрсә дип җырлый? Сумка тотып, су буена барам дигән җыр. Юк, без. Юк инде, шаярып әйтәм. Әйтеп бетерәбез. Ниндидер бар инде, менә телешимдә тора. Нәрсә ул? Нәрсә? Тормый. Менә монда. Җырлап та күрсәтәсең. Син беләсеңме? Юк, шул белмим. Әйдә. Алайса ярар. Су буенда талым ялгыз. Бу Наил Табанаковның Дөрес. Һәм телешимдә тора. Киткәнмен ялгыш. Зәйнәп Фәрхетдинов өчен 5 балл сезгә, Талым ялгыз өчен 5 балл сезгә бирәбез. Шуның белән беренче турны тәмамлыйбыз, икенче турга күчәбез. Икенче турда бары тик шулай ук рәхәтләнеп, дөрес җаваплар биреп, тулы баллар алыр өчен матур итеп бергә уйнап чыгырбыз. Әлсә шулай бит? Шулай. Менә синең белән сөйләшеп танышып узык әле. Буш вакытлар буламы тормышта синең? Булай инде. Буш вакытларны ничек уздырасың? Буш вакытларың булмаганда теге вакытларыңны ничек уздырасың? Сөйлә безгә барсында. Бәйнә сөйлә. Буш вакытларымны мин сноубордтан йөргән идем. Менә хәзер как раз сезон башлана. Алла берсә шуырбыз. Сноубордта шуасың. Әйе, нык яратам. Сноубордта шумаган вакытларыңны ничек уздырасың? Эштә инде. Кайда эшлисең? Башкорт юлдаш телевидениесендә эшлим. Әлсә сиңа уңышлар булсын инде. Рәхмәт. Сноубордта да, юлдашта да, барсында да юлдаш булсын сиңа, барысы да. Рәхмәт Әлсә һәм икенче турны уйныйбыз хәзер без сезнең белән. Шулай ук экранда
Türlü sözler jırdan buла инде bu кушымтасыннан булырга мөмкин, уртасыннан, башынан, ахырыннан сезгә бары тик шушы сүзләргә карап, кемнең жырыннан икәнен генә белергә һәм жырның исемен генә табарга кирәк булачак. Менә логика буенча инде буталанган инде Эльвира. Менә хатын-кыз логикасы шикелле. Соң бит шештесе дә үзгәрде хәзер. Әйе, карыйбыз, тыңлыйбыз, җавап кына бирәбез. Син кара. Син кара. Бу инде күп җырда булырга мөмкин, син кара дигән сүз. Минем күзләремә. Монда Шуңа күрә тагын бер сүзенә күз салып узыйк. Хәбәр бирә. Хәбәр бирә. Хәбәр бирә. Хәбәр бирә. Тагын бер сүзе. Мин сагынсам. Мин сагынсам. Бу бит теге. Без. Мин сагын, син сагынсаң айга кара, Мин карым йолдызларга. Әйе. Нәнинә хәбәр бирә мин сагынсам. Нинди җырсың инде бу Харифат? Бу җыры бу ни инде? Әйе. Әйе. Тайнанина тина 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 тина. Бу татар халык җыры бит инде. Хәзер Тагын бер сүзен чыгарып карыйк әле булмаса. ак су сарыларга хәбәр бирә, судагы кыңгызларга. Шушы бит инде. Шушы җыр әйе. Шушы җыр сүзләрен генә белмибез Рифат. Картуф. Картоф, дәрес, картоф җыры бит инде. Судагы кыңгызларга. Судагы кыңгызларга мин сагынсам син кара йолдызларга дип җырлыйлар бу җырны. Дәрес 10 балл сезгә биреп куябыз һәм дәвам итәбез. Тормыш башларга. Шәшәк аткан бакчага. Шәшәк аткан бакчага. Мин әзер без, әзер. Әзер Минем бу Раяз Фасиховның алма Түгел. Синең менә дөнләреңә бер тутырып карана. Тина, иртәрәк алма кебек кызарасың. Толи инде. Шундый сынаулар аша үтәсез. Дәрес. Алма кебек кызар бар. Раяз Фасиха. Белә барасыңмы шәшәк аткан бакчага, яннарында калырсыңмы бергә тормыш башларга. Раяз Фасиховның җыры булды бу. 10 балл сезгә. Монсы өчен. Без дәвам итәбез. Карыйбыз. Сайрыйдыр талларда. Сандугачлар ул. Булырга мөмкин. Сайрыйдыр талларда. Талда сандугач торырга мөмкин инде анда дөрес. Күгәрченнәр, үзәкне үзәйш. Без Ришат Тухатуллинның сандугачы түгелме бу? Әйе. түгелме дигән әйбер юк. Ничек? Шул инде. Әйе. Конкрет җавап кирәк. Түгелме дип син миннән ни күрәсең? Ришат Тухатуллин. Сандугай җыры. Дөрес. Ул минем хисләрне сөйлиш дип җырлый Ришат Тухатуллин. Дөрес җавап. 10 балл сезгә. Без калабыз бу әзрәк. Калмыйсыз, һәм менә моны тыңлыйсыз да җавап бирәсез. Киттек. Үсә юкәләр. Алай булса кызыклы ул. Эте була инде уларна. Мин кайтмасам да үсә юкәләр. Кайтсам да үсә юкәләр. Кемнәр анда мине Без Кемнәр анда мине сагына. Нәннәрендә үсә юкәләр. Мин кайтмасам кемнәр иркәләр. Менә хәзер кемне икәнен генә белергә кирәк. Бер хатын кыз җырлый. Әйе, хатын кыз җырлый. Ничек ди? Нәннәрендә мине сагына. Кемдән анда мин сагына? Кая сагынырга мөмкиннәр? Уфада. Җырлагачтан. Ну сине Уфададыр бәлки. Җырда кемне каядыр сагыналар? Кайда Туган сагыналар? якта инде билгеле. Туган якта сагыналар. Нәрсә дип җырлый әле ул? Кайтам әле сиңа туган ягым менә. Почти молодец. Кайтам әле Кайтам әле туган ягыма. Менә молодец. Менә дөрес. Йырып чыктык. Кайтам әле туган ягыма. Халидә. Бигичева. Дөрес. Кемнәр анда мине сагына? Сул буенда үскән юкәләр.
Әлі мыналай гитарист секіріп та қоян. Ey. Дұрыс, 10 балны береміз, екінші турға рахмат айтамыз. Достар, эфирда жырлау өке тапшыру, біз аны давам етеміз. Үшінші турны ойнайбыз, көңіл ашабыз. Біздің білен қызық, бізге барығызда қошылығыз, әйе, сіз де қарағыз. Рахат бет, көңілі бет бірге болғанда. Шулай бет, егіттер, қыздар. Шулай. Рамил, шулай, міне шулай дегеш. Рамил, сұрайым әлі. Міне сен енді жайкіні зұрлап, мотор еттіріп, грандиоз еттіріп, той ұздырдың, үйлендің деп етеміз, әйме? Әйе. Әйе, міне көрсет әлі, әйе. Тұрмыш. Әйе дерге мағу, үлі. Әйе дерге мағу. Әні сен қуанып, шатланып. Демек, тұрмыш өзгерді бет енді. Өзгерді, Тұрмыш әлбәттә, өзгерді. әлбәттә. Қамытлы болу нешік. Сөйлелі міне, ғайлә тұрында, тұрмыш тұрында. Гомумән әйткәндә, гаилә тормышы инде ул мин барлык буйдак егетләргә киңәш итәр идем өйләнергә. Чөнки өйләнгән тормыш бүтәнчә бүтән, ну, ничек дип әйтим, бүтән тормыш инде. Бигрәк тә кемгә әйтер идең менә? Үзеңнең бер дустың бармы шунда? Менә юк андый дуслар. Теге прям теге өйлән дигән кеше юк алай. Яни ашаталар мине, Аллаһка шөкер. Күренә. Күренеп торасы. Әйме, күренеп тора, менә шуңа әйтәм бит. Ну сен канәгать инде. Мин бик канәгать. Миңа бик ошый өйләнешкән тормыш. Конечно. Бик бәхетле. Эфирга килеп канәгать дип утырып, бу менә хатынна карыячак бит. Әйе. Алай Аны бу бөтен сүзне миңа хатын әйтергә кушты инде. Сәлам да әйт инде. Сәлам. Менә бит. Менә без бөтен өтеренә ноктасына кадәр куйды, шуңа күрә. Рамил, молодец. Молодец. Шулай. Әйе, безнең татарда бит шундый сүз бар. Акыллы хатын мактар диләр менә, хатынын. Шулай диләр, әйе. Шулай диләр. Шуңа күрә. Бер-берегезне аңлап, яратып, сөйлеп кенә яшәргә насыйп булсын сезгә, яме. Үшінші турда хәзер инде бу рәхәт тур, бу кызык тур. Монда менә артистларны бергә кушканнар да, ике артистны бер матур гына артист пәйда булган. Бу миңа кызык инде аны караулары. Менә кем белә кемне кушканнарын икән, бары тик сезгә генә әйтергә кирәк була. Карыйбыз экранга. Кем бу? Без чинадык беренче Мыйттык беренче чинадылар. Беренче чинадык. Бу Эльмира Сулейманова белән Айгөл Рәхимова. Дөрес, әлбәттә, дөрес җавап шул. 10 балл. Алар охшашканнар да ләйме? Әйе, дәвам итәбез. Аңладым мин. Так, бу шолы егете. Кем әле? Күзләре Эльмира Сулейманова белән җырлап йөргән. Ни беләм. Тырыпты. Белмисең син. Эш. Йо. Рамил Галимҗанов белән кем асты? Ике. Юк, Айрат Казан Сафин. Түгел. Гилажы. Сафин түгел. Рамил Галимҗанов белән Артур Марат дуэтындагы Артуры. Айфу Мараты. Мараты, дөрес әйттең, икесенә дөрес әйттең. Тартып сузып әйттең, уйлап әйттең, сеңдереп әйттең. 10 балл сезгә шуның өчен. Дәвам итәбез. Дальше. Бу Без? Без. Сүз, ярар. Әйдә, без инде. Әйт. Güzel Urazova birisi, ikincisi Икенчесе. Икенчесе Шешке? Юк, мин беләм. Şirketim. Иркә. Дөрес, Иркә белән Гүзәл Уразова. 5 баллны бүлеп бирәбез сезгә бу юлысы. Каян күрәсең? Дәвам итәбез. Biz әзер. Ниһаят Мондай- Алиса җавап бирәм дим. Бәлки аңа сүз бирербез. Мин Лилиана Ирназарова белән икенчесе. Без әйтәбез. Ландыш бугай. Түгел. Якында килмәде булар. Эльмира Нагимова. Безгә дә ярты бал Конечно, тамам. Эльмира Нагимова бу. Эльмира Нагимова бу. Менә бу Эльмира Нагимова бу. Менә Эльмира Нагимова бу. Яртысы Эльмира Нагимова. Әй, дәвам итәбез. Яртысы күлмәге кемсең, кемнекесең Лилиана күлмәге? Ирназарова яртысы. Сың менә шулай була инде, алай булгач. Шулаймы? Мин таныдым. Юкмы? Син таныдыңмы? Лилиана Чөнки Ирназарова. Лилия Ирназаровны бу табылны бер кем белән данаймы? Конечно. Матур. Ул матур, ул шибәр сүздә юк. Но бу Ирназарова түгел. Түгел име? Сың, Рифат, бу бит Гөлназ Сафарова белән Эльмира Нагимова. Әфәрин дип кенә әйтим әле сиңа. Менә бит. Менә бит. Юк. Тагын 10 баллны сезгә биреп куябыз инде. Игътибарлырак булабыз, игътибарлырак. Менә Башкортстаннар үзләренекен таный ул, белә, аңлый. Булмады инде. Үзләренекен дә күрсәтәсләре килә. Менә аңлыйм мин сине.
Qaraymiz, davom etamiz. Min. Hazır. Cevap bire Alisa. Bilmeyim indi bunda Başkıstanlıklarına aşamağında Yok. Işıkta. Ramil. Şeşke birisi. Şeşke birisi, ikincisi. Birisi, ikincisi. Bu, ikincisi. İkincisi bunun indi. Halkasından tanıp bula. Evet. Elbette bu. Kim? Bilmeyim. Kim? Kim biken? Bizler. Yürü. Şeşke bilen Keşke o'zigina shekilli. Şupan Yusupova idi bu. Şopan Yusuf. Ayten bitsin şunu da bilmesin. Monsu şunu indi biregizge bir balla berip bulmay kızganışga karşı. Şuna göre tagın bir sene köz salabız. Min. Minler. Ezdir dip kışkırdılar. Min diyesin. Güzelim. İkincisi Güzelim dat kim? güzelim bilen. Bu Zinyra Ramazan'ı tugul miken? Tugul miken tugul. Tugul şul ayı. Mana güzelimnin kiyimleri Landıш Nigmatjanova. Aferin, молодец, Landish Nigmatjanova. On bal sizin komandaga. Mana ko'rdik bit, rahatlanib, qiziq etib, kulib, shoyarib, endi bu 3-chi turibizda yirib chiqdik. Sizga rahmat aytib, ko'chamiz 4-chi turga. Kızlar, yigitler 4-chi turda bigrakda ig'tiborli bo'ling'iz, chunki bu 4-chi turda olgan ballarınız sizni jingu jingmauga olib bora. Shulay bit deydilar. Shulay o'ylaysizmi sen? Şulay. Mana shulay o'ylasang, senga shunday so'rov bermayman. O'zing turunda tanishtirib, suylab, anlatib ketali. O'qiysingmi, ishlaysingmi, jırlaysingmi, biysingmi? Min jırşı bulurga kıyalanam indi. Özüm Yarşauladan 11-ci sınıfını bitirem. İkinci yılga ola birsa Kazan'a kelip okurga kıyalanıp bitiram indi bilmeyim. Bulur. Yani sen mekteptagina o'qiytirgan bola bo'lib chiqasan. Digine yaş biteli. Әлі сенің келешек алда жыршыда боласың, әлі биюшіда боласың, Алла берсәйін, Алла берсәйін. Алла берсәйін, боласың, әлі бүтін образларда да болып шығарсың. Міне, ең мұхимі, көңілің, жаның, тәнің білән тілеген ішіні ішлеп, һәм өзіңнің яратқан кішіні тауып, оңышлығына кеуге шығып, әйбәт яни де болырға насип болсын сен, аяма? Оңышлар тілейміз. 4-ші турда қазір сізні жыр сынар. Bir motoruna jır kite, jır qaysidir orunda to'xtayacaq, so'zi pip qana aytib qolacaq. Mana shu aytilmagan so'zni sizga aytib davom etara kerak bo'lacaq endi. Anglashildimi? Aymi? Birinchi o'yinni sizning komanda bilan o'ynaymiz, tinglaymiz jırni. Muhabbetim oynar gülüm benim yazmışımın seni şeşegi yanlarımda seni bulgandağına kadirlere minga Qadirlirak minga iPhone 6. Qadirlirak minga sen tagı. Qadirlirak minga yashavi. Qaysi? To'xtalimda 3 variantning birisi. 3 variantning saylab olara kerak. Sin tog'i. Sen tagı iPhone 6 yashavi. Yok, bizning javobimiz. Yashavi bo'la olmay turgandir endi. Yaşavunçik bulsun indi Sana no. endi rifmaga da to'g'ri kelmaydi. iPhone 6 bit indi lutşı. Yo'q endi yo'q. Endi. Rifat ikinchi variant. İkinci variant sin tağı. Yanlarımda sin bulgandağına kadirlerek mina yaşavi. Yanlarımda sin bulgandağına kadirlerek mina iPhone 6. Yanlarımda sin bulgandağına kadirlerek mina sin tağı. Sin tog'i. Sin tog'i. Sin tağı. To'xta endi bu tabi bitirding bit. Tamam. şu. 3 variant takdim ettim sizge vardı saylab olara kerak. Yaşavi. Min iPhone 6'nı saylarayım. Bizde soylar edik yo'ng yil oldindan tik. iPhone 6. Yaşavi mi? Biz ikki o'qib Sin tağı mı? Yaşavi yoki sin tağı? Sin tog'i. Yaşavi tugul. Tugul. Yok. Tanglaymiz, men qarşı kelmeyim. Tugul Men mi? iPhone 6'nı saylarayım. Tugul mi neyse, Tanglaymiz. Muhabbetim oynar gülüm benim yazmışımın seni şeşegi yanlarımda seni bulgandağına kadirlere minga yaşavi iPhone 6. Xarab Mine iPhone 6 degan bo'lsangiz qiziqroq tashaqqadir yani. Xarab bo'ldingiz bir so'z bilan ha. Jarar, albatta. Bir shilmaymiz, hali o'yin davom etadi, hali tag'in birini tinglaymiz. Çarşı imen apayın, ağlar abulagan sayın, birden birim sırdaşım, bileşkeyim. Birden birim sirdaşim, milashkayim, milawsham, birden birim sirdaşim, milashkayim, milashim, milashkayim, xotinim. Qaysisi to'g'ri keladi deb o'ylaysiz siz? Ye Alloh.
Я Аллам дигән сүз юк монда. Я Миләүшәм, я Миләшем, я хатыным. Рифат тагын бер тапкыр сүзләрен укымыйсыңмы соң җырны? Укыйм. Укыйм. Бердән-берем сердәшем, Миләшкәем, Миләүшәм, Миләшкәем, Миләшем, Миләшкәем, хатыным. Хатыным түгел инде. Миләшкәем, алтыным, Миләшкәем. Әйдә миләшкәем миләшем булсын алай булгач. Әйдә, Миләшкәем, Миләшем булсын. Çırşı imen akbayın Ağlar atlar sayın Birden birim sırdaşım Миләшкәем, Миләшем. Әфәрин, кызлар, молодцы. Менә бит, дөрес. Миләшкәем, Миләшем инде. Ничек булмасын инде, әйме? Рәхмәт әйтәбез, бик зур рәхмәт әйтәбез. Куанасызмы? Куанабыз. Конечно. Беттеме ни? 10 балл бит ул. 10 балл. Сез әзер уйнарга? Бергәләмсең? Уху! Мит дип тә куй. Так, мандариннар командасы көтеп утыра, әзерләнеп. Тыңлыйбыз җырны. Йөрәгемне яндырма, ай Җәмилә, Җәмилә, Җәмилә мау, Җәмилә, Җәмилә мау, Җәмилә, Җәмилә мау. Рафаиловның креативный җырларының берсе Җәмилә, Җәмиләм, Камилә, Җәмилә, Җәмиләм, Җәмилә, Җәмиләм, Җәмиләм, Җәмәүләү. Җәмәүләү, лучше бит инде. Җәмәүләү. Икенче варианттыр инде. Камилә, Җәмилә, Җәмилә. Җәмилә мау. Җәмилә мау. Мин лучше шулай җырларым. Җәмилә мау. Миңа калса Җәмилә. кабатланадыр, наверное, Җәмилә. Француз җырласа Җәмилә булыр. Әйе. Җәмилә. Юк, Җәмиләдер миңа калса. Җәмиләне калдырабыз. Җәмилә. Ярай булсын, Җәмилә, Җәмилә. Ну, егетләр, кызлар, үзегез карагыз. Мин Җәмилә белән тәмамларым. Миядан да охшады. Йөрәгемне яндырма, ай Җәмилә, Җәмилә, Җәмилә мау, Җәмилә, Җәмилә мау, Җәмилә, Җәмилә мау, Җәмилә. Молодцы! Куркарым ка Җәмилә мау булса. Әйбәт булыр иде. Рафаил Авиала җырламас инде. Шуннан да 10 балны алып куябыз да һәм дәвам итәбез. Тагын бер җырны тыңлыйбыз. Үтте инде, сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде, йөрәгемдә булган. Йөрәгемдә булган лампочкам, йөрәгемдә булган уйларым, йөрәгемдә булган хисләрем. Лампочка. Все, тыңлыйбыз. Юк инде, Юкмы? әйбәт соярабыз. Нәрсә дип Икенче уйлыйсың син? вариант дип уйлыйм мин. Өченче вариант. Лампочка, уйларым, хисләрем, Хисләрем дип уйлыйм. Ну, йөрәктә уйлар булырга мөмкин түгел инде. хисләрем. Әйе. Калдырабыз инде алайса хисләремне. Үтте инде, сине яратмаска өйрәндем, сүнде инде, йөрәгемдә булган хисләрем. Ай, молодцылар! Ай, әфәриннәр дип кенә әйтәсе килә. Мандариннар. Менә бит, куанасыңмы? Нап. Конечно, әле бит шушы алган балларны Уфага хәле күтәреп тә кайтасылар, әйме? Ул Башкортстан баллары, Татарстан баллары аерылып тора бит әле ул. Ай, инде дуслар 4нче тур төгәлләнгәч, җырлау китапшы ахырына якынлаша дигән сүз. Менә хәзер шушы 4 уенда да һәрберегез баллар туплап, санап баргансыздыр инде, безнеке фәлән балл җыелды, безнеке фәлән балл булды дип. Кайсыгыз җиңде дип уйлыйсыз? Әлбәттә без санамасак. Санамасагыз да билгеле, сез җиңгән, Сез җиңдегез да? Конечно. Ну, алайса алар җиңгәндер дип уйлыйм инде мен. Но, эштән генә, конечно, түгел итәсең инде. Өметләнәсең җиңүгә. Сез җиңде дип уйлыйсыз. Мин былай уйлыйм. Алар җиңеп барды да, соңгы турда без әз генә алга китеп без җиңдек. Җиңгә Икән. алмый калдыгыз. Юкмы? Ну, алайса алар ярар. Ну, Рамил, алай дип уйлавың, менә гел позитив табылуың бик әйбәт күренеш, иҗат кешесен бигрәк тә шулай уйларга кирәк. Ну, сез ахырдан алгарак киттегез, алар баштан алгарак китеп өлгергәннәр ди, шуңа күрә әз генә өстенлек белән сезнең команда җиңеп чыкты. Ике командага да рәхмәт әйтеп кул чабабыз. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк, уйнап яшик, көлеп яшик, шаярып яшик. Безгә вакыт табып килеп, безнең белән бергә булганыгыз өчен, безнең тамашачылар белән бергә булганыгыз өчен бик зур олы рәхмәтемне әйтәм. Тамашачылар исеменнән дә рәхмәтем җиткерәм сезгә, килгәнегезгә, булганыгызга. Һәм инде җырлау китап шуруын. Ничек җырламыйчы төгәлләргә? Әлбәттә, җырлыйбыз.
Adashtırma meni, sataştırma meni, sakla meni yalgış adımlardan. Koyaş kebek kaynar, benim suyu hisse, tik ol senin işin kabınmagan. Adashtırma meni, sataştırma meni, bulay da bir erni bu köngel. Sınarına senin, anın revişleri, tik ol tügel, şu sin ol tügel. Adashtırma meni, sataştırma meni, bulay da bir erni bu köngel. Sınarına senin, anın revişleri, tik ol tügel, şu sin ol tügel. Urlanma ul hisni, sinnet onun tüslü, duyulganıga koyşak köngelleme. Ernüllerden organ, sağınudan tolgan, hisler ezir taşıp